Раббы Аллаһым Гыйса Мәсих, хезмәт итү өчен миңа көч биргәнең өчен рәхмәтлемен. Элек күфер сөйләп йөргән, дин тотучыларны әрнәгән горур кеше булсам да, син мине тугры дип санадың һәм үзеңнең хезмәтчең итеп билгеләдең. Рәхмәт сиңа, Ходаем, миңа синең мәрхәмәтең, иман һәм мәхәббәт белән бергә мул бирелүе өчен. Раббым Ходаем Гыйса Мәсих, мин синең бу дөньяга 2000 ел элек гөнаһларны коткарырга килүеңә берчиксез ышанам. Синең изге язмадагы сүзләреңне мин дөрес һәм тулы ышанычка лаек дип исбатлыйм. Чөнки син мине гөнаһтан коткардың һәм мәңгелек тормыш алыр өчен үз патшалыгыңнан урын бирдең. Һәм минем исемем күкләр патшалыгындагы китапка язылган дип җуатасың. Раббы Аллаһым, син җирнең һәм күкнең хуҗасы, бар нәрсә синең күз алдыңда. Мин Аллаһым сиңа рәхмәтлемен, чөнки син минем өчен иң ачык үрнәк һәм шәфкатьлелек иясе. Сиңа, мәңгелек патшага, һәрвакыт күзгә күренмәс, бердән-бер Аллаһыма, гомердән гомергә хөрмәт һәм дан. Шәфкать, мәрхәмәт һәм иминлек бирүче Раббым Гыйса Мәсих, сиңа дан. Раббы Аллаһым, изгеләр Алласы, патшалыгың синең мәңгелек, патшалык таягың дөреслек таягы. Исемеңне туганнарыма, якын тирә-яктагыларга игълан итеп торам. Гыйбадәт кылырга җыелучылар арасында сиңа дан җырлыйм һәм сиңа гына ышанычым баглыйм. Амин.